Бүгін Крымға барып жеттім. Әлі Керчь шәһәре крепость Эникали тобырға жинап. Сәлам! Бүгін мен Феодосия тауларында наратлар арасында түн үткәрдем. Хәзер тагын да Феодосияга төшәм дә, аннары Крым якларына китергән булам. Менә шундый матур җирдә төн үткәрдем. Рисәтик минем. Палатка иш суга баткан. Төнлә кырау төшкән. Менә шулай.
Матур таулар мында. Хәзер диңгез якларына төшәм. Диңгез якларына инәң ботинкасы. Бүген 5 октябрь. Мин Солнечный долина округында. Хәзер суда кузгалам. Ярда вакланып тора, канатларын айырып.
Бүгін 6 октябрь, мен селок Морскойда. Hava turışı azırak o'zgarib ketdi. Qora bulutlar yüzü. Yomg'ir bek yog'may azırak nasibali. Mana shulay. Бүгін 7 октябрь. Рыбачий поселогына барып жеттім. Бүгін 8 октябрь. Лаванда ауылына жетердей. Міне орманда палатып қойдым. Бүгін Симферополь яқларына барам. Бүгін 9 октябрь. Мен Симферополь белән Саки арасында. Күн бүгін бигрәк җилле. Кичә кинә көчәеп китте. Шуңа күрә мен палаткадан чыкмыйча гына ашап чәй эчәргә булдым. Бүгін инде Сакига һәм Евпаторияга барам.